Исәнмесез, эфирда яңалыклар тапшыруы атнаның сейшәмбе көне алып килгән хәбәрләр белән сезне мин Ләйсән Ханова таныштырырмын. Бакчада үстерелгән яшелчә һәм җиләк җимешләрне сатарга ярый, алып сатарларга сәүдә итәргә рөхсәт ителми. Рейдка Гүзәл Шихапова чыкты. Безнең Татарстан җирлекләрендә среднерусская порода дигән кортлар һәм аларның баллары менә шушындый аппак төстә пишәтләнгән булырга тиеш. Умарталыкта Илсия Вәлиуллина булып кайтты. Ифәк юлының 9-нчы һәм 10-нчы этаплары безнең файдага. КамАЗ-Мастер командасының уңышлары өчен бергәләп куанабыз. Сорман трактында эшмәкәрләр законсыз сәүдә итә. Шәһәрдәшләр исә үзләре дә белмичә, аларның керемнәрен арттыра. Бүген әлеге урынга административ техник комиссия инспекторлар Комсомол районы белгечләре рейдка чыкты. Җиләк җимеш һәм яшелчә белән кемнәргә сәүдә итәргә ярый, кемнәргә юк, хәбәрчебез Гүзәл Шихапова ачыклады. Кәгазьчеләр тукталышы янында ук сатучылар төзелеп утырган. Гадәттә бирдә ярминкәләр вакытында кызу сәүдә бара. Мондый көннәрдә башкарма комитет күрсәтмәсе нигезендә бары тик үзләре җитештергән товарларны гына тәкъдим итәргә ярый. Без әбиләргә, бабайларга үзләренең бакчаларыннан калган продукцияларын сатырга рөхсәт итәбез. Менә инде башка сатучылар арбузлар сата торган, перекуп эше белән шөгыльләнә торган кешеләрне без аларга штрафлар салабыз, протоколлар төзибез. Әмма кагыйдәләргә карап тормыйлар, җәй буе бирелгән йөк машиналары өзелми. Кыяр, помидорлар, карбыз, кавыннар да июньнән үк сатыла. Өстәвенә сатучыларның медицина кенәгәсе дә, документлары да юк. Санитарная книжка осуществляет деятельность. Должна быть санитарная книжка. Я ушла, но паспорта нету. Инспекторлар килү белән сәүдә урыны хуҗалары качып котыла. Сатучы булып эшкә урнашучылар бернинди документта күрсәтми. Инспекторлар алдында ук законсыз сәүдә итүне дәвам итәләр. По статье 3.2 мы можем составить протокол. 3.2 маддәсе буенча без беркетмә төзи алабыз. Әмма моның өчен документлар кирәк. Сатучыларның документлары юк. Аларны сатучы дип тә атап булмый. Алар бүген бар, иртәгә юк. Сарман трактында ук үзләре үстергән җиләк җимешләр, яшелчәләр, гөлләр белән сәүдә итәләр. Шәһәрдәшләр алып сатарлардан зарланмый, һәрберсенең үз клиенты. Менә әйбәт бит, кыярым менә каралы. Не, кап-каты. Свежий җыеп кына алып кайтам. Җыеп кына алып кайтам мен әйберне. Иртән малинаны Аңлаганы натурпродукт ала. Аңламаганы алардан ала. Ну бездән дә алалар инде. Безнең продукция әйбәт бит. Күренеп тора бит аның свежий икәне. Законны бозган эшмәкәрләрне 500 сумнан алып 2000 сумга кадәр административ җаваплылыкка тарталар. Әмма бүгенге рейд кысаларында хуҗаларның эзләренә төшә алмадылар. Киләсе атнада бу эшкә полиция хезмәткәрләре дә кушылачак. Бу очракта сатучыларның шәхесен инде бүлектә ачыклап булачак. Законны бозган эшмәкәрләрнең продукциясе конфискацияләнәчәк. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Төркиягә баручылар саны яңа кими башлаган. Россия халкы билетларны алдан алуга заявкалар бирә, әмма сату алу операцияларын төгәлләп булмый. Бу илдәге сәяси проблемаларга бәйле. Моңа кадәр Төркиядә булган Россия туристларына сак булырга киңәш ителде. Ростуризм хәбәр итүенчә, ватандашларга бернинди куркыныч та янамый. Эвакуация турында сүз дә юк. Өстәвенә Ростуризм җитәкчесе туристларның илдәге кискен хәл турында алдан белүен дә искәртте. Төркиягә чартер рейслар исә яңартылу этабында. Шәһәрдәшләр арасында бу илгә юлламалар сорап мөрәҗәгать итүчеләр юк. Регуляр рейслар бар, әмма аларга билет бәясе кыйммәт. Шуңа күрә Төркиягә юллама бәяләре дә кыйммәт. Чартер рейсларын ачарга өлгермәделәр. Төркиягә барырга киңәш итмибез, әмма сораучылар да юк әле. Кама аша чыга торган Сидоровка күперендә хәрәкәт шикләнде. 30 августка кадәр бирдә ремонт эшләре планлаштырыла. Чаллыга кергәндә машиналарга вакытлы юлдан йөрүгә туры киләчәк. Реконструкция 2 этапта башкарыла. Быел күпердән чыгу урыннарын ремонтлаячаклар, температура җилләрен, балкларны алыштырачаклар. 2017 елда исә күпергә керү урыннарын төзекләндерү каралган. Исегезгә төшерәм, Сидоровка күперенең озынлыгы 200 метр. Ул 1980 елда ук салынган. Шул вакыттан бирле бер тапкырда бирдә капиталь ремонт үткәрелмәде. Кичә кич белән Челногорстрой тукталышыннан ерак түгел юл транспорт һәлакәте булды. Газель машинасы светофорга, аннан соң яктырту баганасына килеп бәрелә. Руль артында 27 яшьлек ир-ат була. Ул тигезлекне саклый алмый, идарәне югалта.
Аварияда машина йөртүченең баш мие селкенгән. Ул ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсенә озатылды. Шаһитлар әйтүенчә, машина йөртүче үзен начар хис иткән. Узган тәүлектә Чаллыда барлыгы 53 юл транспорт һәлакәте теркәлде. Бір бал құрты күнгә 4 грамм бал ташы, аны 1 килограмм жию өчен 1 миллион шешек кирәк. Умартылыкта бүген кызу урак үсте. Тукай районындагына да барлыгы 6000-гә якын умарта бар. Балның кайсы төре иң яхшылардан санала? Бу табигый витаминның хаклары күпме? Яңа бүләк авылында умарталыкта хәбәрчебез Илсия Валиуллина кортларның тырыш хезмәтен күзәтте. Корпус мәйтәм, балны быел яхшы бирде. Умартачыларның да, бал кортларының да кызу эш өсте. Җыелган балның рамнары менә шундый ап-ак төстә пишәтләнгән булырга тиеш. Умарта хуҗалары белдерүенчә, бал гаиләгә кайбер елларны 1 миллион сумга кадәр табыш китерә икән. Ләкин моның өчен ел дәвамында тырышырга кирәк. Бу пасеканы безнең иремнең әтисе оештырган һәм 84нче елдан бирле без шунда эшлибез. Башта ирем, хәзер инде менә без гаиләбез белән бергәләшеп, 2 кызым, малаем бергәләшеп шушы умарталыкта эшлибез инде. Кыш көннәрендә инде рамнарын ясыйбыз, кәрәзләрен ябыштырабыз. Умарталык хуҗасы Раул Төхфәтуллин бал кортларының санын киләсе елга да арттырырга һәм башка урынга күчерергә уйлый. Быел яз иртә килү сәбәпле бал җыю май уртасында ук башланды ди ул. Былтыргы белән чагыштырганда, мисал өчен бал уртача дип әйтергә инде мин. Ну бал качественный, бик яхшы бал. Кортлар основной җидилар безнең төрле чәчәкләрдән. Бездә монда үсә иван-чәй, донник бик яхшы чәчәк атты быел. Аннан соң юкә. Тукай районында 6000-гә якын умарта бар. Соңгы елларда басуларда корткыч бижәкләрне агулау умарталарның санын киметкән. Соңгы вакытны басуларны бижәкләрдән агулыйлар. Шуның өчен без 3 көн алдан пчеловодларны информировать итәбез. Обработкалар буенча. Чөнки агулау процессы бал кортларга бик зыянлы, без аларны саклап калырга тиеш. Иң яхшы бал дип шешәк балы санала. Бал сатып алганда һәр вакыт кортларның тукымнарын сорау шарт. Безнең Татарстан җирлекләрендә среднерусская дигән кортларга өстенлек бирелә. Көньяк тукымлы бал кортларында төрле авырулар булырга мөмкин. Алар сәламәтлек өчен зыянлы дип белгечләр. Умартачылар балларын төрле ярминкәләрдә сата. Бусы безнең менә бал куу сепараты. Пичәтләнгән рамнарны пичәтләрен кырып, шу сепараторда бал читкә агу көче белән бал кыркырыйларга агып чыга. Быел иң очсызы Оренбург якларыннан килгән көнбагыш балы. 3 литрлы банка бәясе якынча 870 сум тора. Рапс балы исә 1000 сумга төшәчәк. Урман чәчәкләренә җыелган балны уртача 1500 сумга алырга мөмкин. Сергей Вильданов, Илсия Валиуллина, яңалыклар. Ефек юл ралли рейдында подиумны КамАЗ мастер командасы яулады. Бу 9-нчы этап нәтиҗәләре. Беренче орын Айрат Мардиевта, икенче булып финишка Эдуард Николаев килде. Өченче баскычта Дмитрий Сотников экипажы. Антон Шибалов 4-нче, алдагы этаплар җиңүчесе Мартин Ванден Бринг финишка бардык 5-нче булып кына килеп җитте. Двигательдә проблемалар аркасында ул 29 минут вакытын югалтты. Гөбишүле КамАЗ мастерның өметләрен оклады. Беренче булып катлаулы кумлыкларны һәм юлсызлыкны Айрат Мардиев экипажы җиңеп чыкты. Эсселек 50 градус тирәсе иде. Жара изнурительная. Тында ала алмаслык эссе беренче кумлыклар инде 3-нче чакрымда ук күренде. Ванден Брингны куып туттык, аны уза алдык. Аннары инде берүзебез бардык. Беркемне дә күрмәдек дияргә була. Туктап торган беренче джипны гына үтеп китәргә туры килде. Әмне Андрей Каргинов экипажы өчен 9-нчы этап уңышлы булмады, машина әйләнеп капланды. Бәхеткә спортчылар үзләре зыян күрмәде. Авария булган урынга эвакуатор җибәрделәр. Көнне Эдуард Николаев та көтелгәннән начаррак төгәлләде. Внезапно за 30 километров до финиша. Финишка 30 чакрым кала артка тәгәрмәч шартлады. Бер кайда басмадык югыйсә, катлаулы участоклар күп иде. Түбән басым белән барырга туры килде, мөгаен тәгәрмәч кызгандыр. Бүгенге 10-нчы этап нәтиҗәләре дә билгеле. Айрат Мардиев йөк машиналары ярышында 2нче урында. Ул бу этап җиңүчесе Мартин Ванден Брингтан нибары 2 минут 51 секундка кулышты. 3нче урында Антон Шибалов, 4нче һәм 5нче урыннар Эдуард Николаев һәм Дмитрий Сотниковта. Гомуми нәтиҗәләр буенча лидерлык Мартин Ванден Брингта. 2нче булып Айрат Мардиев бара. 3нче урында Дмитрий Сотников. Бүгенге менә шулар, иртәгә очрашканга кадәр мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.